Xayrlı көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Инде безнең радио тыңлаучылар өчен Тәртип радиосы ул һәрберегезгә яхшы таныштырды белем. Һәркемнең күңеленә үзенең тапшырулары, җыр-моңнары белән кирип урнашкан Тәртип радиосы үзенең 5 еллык бәйрәмен бәйрәм итте. Һәм бүген безнең Дөнья студиясында кунакта әлеге тәртип тапшыруның баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова. Хәерле көн, Ризалә. Ассаламу алейкум, хәерле көн, Гөлназ. Ризалә, менә Тәртип радиосын һәрберебез яратып тыңлый. Моны һич арттырусыз әйтәләм, сездә чыккан һәрбер тапшыруны, анда яңгыраган һәрбер җырны көтеп алабыз. Мин менә машинада кайтканда тыңлап кайтам, өйгә кайтканда мин кайткан вакытка туры килә ул. Менә көтеп алабыз. Минем сүзләр белән тамашачылар, тыңлаучылар килешерсез дип уйлыйм. Менә әгәр дә Тәртип радиосының башлангыч чорына әйләнеп кайтсак, менә тарихына кыскача күз салсак, 5 ел ул әллә ни күп гомер түгел, бер уйлап карасан. Инде шуны эшләп, башлап, бүгенгә килеп җиткергән кеше өчен ул бик күп хезмәт сорый торган вакыт. Тәртип радиосы инде ул 2014 елда, дөресрәк ул 2008 елда бер мәртәбә ачылып, тест режимында эшләп, 2 ай тирәсе инде шуннан ябылган булган. Аннан соң инде 2014 елда яңадан FM яшьлектә ул инде дөньяга аваз салды. Аның оештыручылары инде мин түгел, аны оештырган кешеләр бик зур рәхмәт дип әйтәсем килә, чөнки ничек кенә булмасын, тәртипнең язмышы барбар ул татарның бөтен күзәнәгенә үтеп кирип, ул гәҗитме, телевидениеме, журналмы, кая гына булмасын, үзенең өлешен кертте диясем килә, үрнәк күрсәтте. 2 ел инде без бик рәхәтләнеп FM яшьлектә күңел кушканча ничек иттереп яхшы итеп эшли алабыз, шулай эшләдек, чөнки безгә тулы ирек бирелде һәм финанс яктан да әйбәт поддержка булды инде. Шуңа күрә иҗат кешесе бит ул әгәр дә каян табыйм, нишлим икән дип уйласа, иҗат итә алмый. Шуңа күрә шартлар тудырылды дип әйтәсем килә. 2 ел дәвамында без 20дән артык тапшыру эшләгәнбез икән. Бу бик күп нәрсә булган инде ул яңа радио өчен. Әле безнең бит 20 төрледер инде ул, артык 20дән артык тапшырган түгел. Төрле, әйе, төрле шәхесләр белән алар һәрберсе. Анда менә кабатланмас моңнар, Найля Яхина белән Галиҗәнәп театр, Гөлнар апа Зиннатуллина, аннан соң Луар апа дәвам итте инде менә аны. Әдәби мирас, Хатыйп абый Миңнегулов, бакча тапшыруы, бакча җимеше кеше эше белән дип аталдыр инде безнең Фарсейла абый Зиятдинов. Алар бөтенсе шәхесләр инде. Аннан соң менә Тел дигән дәрья бар, Сафа Раушан Көзге, Тукай укулар. Менә хәзер без аңа сабыйганы истәдек. Гөлфия апа Мөхәммәд Гәрәева, ул Мөслимнән килеп лаеклы ялдагы укытучы бездә эшләде. Һәм тагын бик күп тапшырулар. Менә шул 20дән артык инде. Анда яшьләр өчен дә менә Калип яңа буын ул иң беренче мәртәбә безнең аркылы аваз салды инде эфир киңлекләренә. Аннан соң моңлы аһәң дигән тапшыруны менә классик музыка буенча безнең Динә Хәкимова, хәзер Камалова инде ул алып барды. Менә әниләр һәм бәбиләр тапшыруы килеп өстәлде аңа. Табиблар белән дә тапшырулар булды. Бик күп инде шул 20дән артык тапшыру эшләнде. Спортка багышланганнары да бик күп булды. Татар көрәшен яктыртты. Татар көрәшен яктырттык. Әйе, безнең бит ул менә алынган яшьлекнең таләпләре буенча бездә тәүлегенә 20% иде ул, әйе. Спорт булырга тиеш, ул 5 сәгать дигән сүз, ул бик күп вакыт. Без инде бу ситуациядән да чыгу юлын таптык. Без гимнастикалар әзерләдек, төрле көн сайын чыга торган. Иртәдән безнең иртәнге гимнастика, менә теге әвәлге совет заманнарындагы кебек радионы 6да кабызгачтан гимннан соң нәкъ шундый тавыш белән, укытучы тавышы белән ясала торган гимнастика. Аннан соң көндез куйдык, сәгать 10да куйдык офис гимнастикасы. Офистагы кешеләр чынлап та кушылып эшли башладылар. Аны бер төрлесен яздырды инде безнең спортсмен егетебез Азат. Икенчесен Гөлнар апа Зиннатуллина, теге олыларга да туры килсен дип инде алмаш тилмәш булсын дип тә. Аннан соң өлкәннәр өчен Найля абый Шәйхетдинов биби ясый торган гимнастика яздырды. Хәтерләйм. Әйе, аннан соң акыл гимнастикасын Ленар Закиров дигән җегет эшләде. Һәм без тотындык көрәшчеләребезгә. Нишләп әле без әйтәбез, спорт дигәчтен дә куркырга тиешсең улай бердән. Татарның бит аның тарихы бар, бер бай, аның көрәшчеләре күп. Без менә теге Атлас абый Гафиятовның китапларыннан, гомумән спорт журналистлары белән берлектә көрәшчеләрнең барысын да күтәрдек инде шул вакытта. Бу үзенчә теге Алланың бер рәхмәте дә булгандыр. Ул өлкәдә дә татарларны дөньяга танытуда. Бер яктан теге авырлык кебек тоелса да, менә шулай 2 елны эшләдек инде без. Аннан соң инде бөтен кешегә дә мәгълүм сәбәпләр аркасында безнең яшьлек инде сатылды, кызганычка каршы. Без теге баштарак бездән килеп сорыйлар иде. Сезне саталар икән дип инде.
Без шул кадәр эшкә бирелгән булганбыз, әйме? Әле көләдер, мәйтәм ярар, үлгән дигән хәбәре чыккан кеше дә озак яши дип әйтәләр, дип көләдер тә бетте. Чөнки җитәкчелеккә сорау биргәчтен, ул сорауга безгә җавап бирүче булмады. Юк, кем әйтте, шулай гына диделәр, әйме? Теге урыс әйтмешли перед фактом гына без инде белдек моның ябыласын. Һәм менә язмыш безне Болгар дулкыннарына алып килде инде. Ябылыр алдыннан гына без аны барбер теге тиз генә инде югалтмас өчен тәртип, ул бит тәртип бу белән иде. Моны дөрестләп, шуннан да тәртип ясап, без аны инде лицензия алдык 10 елга интернетта безнең ул шул лицензия буенча эшләп тора 24 сәгать. Һәм безнең бит төп тыңлаучы интернетта түгел. Шуңа күрә инде менә Болгарда 6 сәгать безгә вакыт бирделәр. 6 сәгать иртәнге 5-тән. 24 сәгатьтән соң 6 сәгатькә калу бик авыр булгандыр инде. Бик ул ничек дип әйтим, мине теге саламга ябышкан кебегрәк инде башта, ләкин теге халыктылык тылып түгел дип әйтәләр бит инде, әйме? Адәм баласы бит ул аңламаган килештә әзрәк кенә кызып китәргә мөмкин. Башта кызып китүләрдә булды инде, ул чөнки көтелмәгән әйбер булды бу безнең өчен. Килешмәгән чакларда булды. Ләкин аннан соң минем янда бик зирәк кешеләр йөри. Менә Җәлил хәзрәт, Сәйдә абыстайлар, бөтенесе инде, алар бөтенесе олылар бит. Алар теге минем холыкны белгәнгә күрәдерме, син тегеләй булай дип әйтмиләр. Кара әле, нинди әйбәт булды бит әле бу, дип куя Җәлил хәзрәт инде. Хәзер бит Татарстанның бөтен почмагына барып җиттек без. Әле булай Казаннан 200 чакрым гына аралыкта тыңлыйлар иде, дип. Шуннан соң мин уйланып калдым, бу мәйтәм минем бакчага бу бер сине дулама матур гына эшлә. Бу моның да файдасы булды, безнең география киңәйде. Шуңа күрә һәм тәртипнең менә бу 5 яшьлеген үткәрдек бит инде, Аллага шөкер. Сез хәзер һәр игә көтеп алган кунак кебек килеп керәсез. Сезне менә 2 сәгатьтә шушы вакытта тәртип тапшыру булачак, тәртип башланачак дип көтеп ала тыңлаучылар. Шулай тоелмыймы сиңа? Ул шулай булырга тиеш иде инде ул, әйме? Ләкин бүгенге көндә менә Болгарда Аллага шөкер әйтәм бит, эшләп торабыз иртәнге 5-тән 7-гә кадәр, көндез 10-нан 12-гә кадәр. Ул иң кеше тыңлый торган вакыт. Кич белән эштән кайткан вакыт инде ул сәгать 4-тән 6-га кадәр. Радиодан яны прайм вакыт диләр, ул әйбәт вакытлар. Рәхмәт аның өчен. Ләкин бүгенге көндә тәртип ул теге тулы кешене берничек тә эшли алмый. Чөнки без анда бит инде бары тик тапшырулар белән генә керә алабыз. Тапшырулар белән керәбез, һәм тапшыруларны да бер генә кеше аны берничек тә эшләп бетерә ала торган әйбер түгел. Бүгенге көндә безнең менә 10 тапшыру сакланып килә инде Болгар яшьлегендә. Аның икесе генә безнең закон буенча дип әйтик инде, менә теге түләнеп эшләнә торган тапшыру, калганнарын үз хисабыма мин аны бүгенге көнгә кадәр эшлим, ләкин алай гына ничек дип әйтим, менә уйлаган уйларны, планнарны яңалык кертеп, яңача чын күңелдән эшлибез дип әйтә алмыйм инде. Бу бары тик тәртипнең сакланып килүе генә. Менә мин Болгарга бик рәхмәтле, тәртипнең исемен бөтен дөньяга таратканнарына. Безне интернет аркылы тыңлыйлар, ләкин безнең тыңлаучы интернетта түгел. Безне күбрәк барбер FM яшьлегендә тыңлыйлар. Теге 30-дан өстә инде олылар да бөтенесе тыңлый инде. Чөнки бу сакланып калуына безнең планлаштырган уйлар бик күп. Аны яшьләр дә тыңлый торган иттереп, заманча иттереп тә эшләп була. Ул пластинка әйләндереп кенә хәзер җирак китеп булмый, чөнки безгә бит хәтта татарча белмәгән татарларны да җәлеп итәргә кирәк. Аларның бит эшләрендә татарлыклары бар, аны менә шуны уятырга кирәк. Алар яратып менә шул белмәгәне дә килеп пушлатырган иттереп эшләргә кирәк. Хәзер ул заманча методлар белән, аның менә төрле приложениялар белән безнең менә ябылганда, теге олылар гына тыңлый дигәч әйтүем инде. Без бит инде имзалар җыйдык инде. Нәрсәләргә эшләмәдек инде дип әйтерсең диеме? Имза җыйган вакытта иртүк сәгать 8-гә 8-нче яртыга килеп басалар яшь җегетләр. Менә без мондый приложение эшләдек. Менә шуның аркылы тыңлап була. Мин шаккаттым, чөнки безгә теге тикшерә торган үзәкләрдән 60+ дигән тамга суктылар да. Безгә әзрәк кенә җитәкчелектән ябылган шук инде, ләкин менә кем тыңласын инде сезне дигән әйбериме. Ләкин менә бу шуның киресен раслау булды инде. Бу 30-да тулмаган җегетләр үзләре беркем әйтмәгән килеш приложениялар ясап, шул вакытта интернет киңлекләрендә безне инде тараттылар. Имза җыярга да бөтен авыл, район, инде сез дә кушылдыгыз, бөтен театрлар, бөтенесе кушылып ярдәм итте.
кирәклеген бөтен кеше аңлый инде моның. Ризалә, менә безнең бөтен хезмәтебез, бөтен булганыбыз белән милләткә хезмәт итү. Ничек тә булса туган телебезне, җыр-моңнарыбызны, әдәби әсәрләребезне, шигъриятебезне халыкка җиткерү. Һәм менә бу кемнәрдәдер бәлки теге аңлап та бетермәгән милли рухны ныгыту, саклау һәм үстерү. Менә шуны хөрмәткә синең эшләгән эшең менә шу 5 ел эчендә бик хисап әйтеп бетергесез. Һәм инде бөтен дөнья татар конгрессының юкка гына татар халкына күрсәткән олы хезмәтләр өчен дигән медале тапшырылмады сиңа шу бәйрәм кичәсендә. Котлыйбыз чын күңелдән. Дәвамлы булсын. Көтелмәгән әйбер булды. Чөнки беләсеңме нәрсә, Гөлназ, менә сүзеңне бүлдердем инде. Ул бит адәм баласының күңеле барбыр, ничек дип әйтим, яхшыга тиз ияләнәсең дип әйтәләр бит, име, яхшыга ияләнгән кебек, сине теге бер 3 ел гына ишектән ишеккә матур иттереп йөрткәчтән инде сиңа игътибар итмәгәнгә дә шулай тиеш дип кабул итәсең. Ә менә бу сезнең адымыгыз ничектер, бу мин аны кабул иттем инде, мәйтәм, бу я инде матурлыкта була, я мәйтәм яхшы башлангыч була. Чөнки көтелмәгән иде. Ул игътибар дигән әйбер, кешене әйтәләр бит, әгәр дә кешене син үтерәсең килсә, иң әйбәт корал ул битарафлык. Син аның эшләгәнен күрмәмешкә салышмасаң, шуның белән эшең бетте дигән сүз инде. Ә менә бу сезнең күрүегез, бәяләүегез, анда бит мине генә түгел, зыялы шәхесләребезгә дә үзегезнең бүләкләрегезне тапшырдыгыз. Бик зур рәхмәт дип әйтәсем килә. Чын күңелдән. Ризалә, син бит әле күңелен тулы шигырь, шигырьләр иҗат итәсең. Һәм инде менә безнең караучыларыбызга берәр матур шигырьне дә бүләк итсәң. Тәүге бер тик карлар ява җиргә. Калтырата сары яфрак. Яңгырларга күптән күнексә дә, карлары шулаңа ятырак. Бөтерелә җилдә, җылынмакчы ахыры бәгырьләр. Кешеләр дә шул яфракка ашый, бетсә аңа җирдә кадерләр. Күңелләр дә шулай бәргәләнә, кирәклеген тоеп тормаса. Күрмәмешкә салышсалар сине, күңелеңне юшкын ком баса. Кирәк өчен генә янәшәңдә төшеләнсә шунда берәрсе. Көзге яфрак сыман гәрлегеңнән кар астына килә керәсе. Менә шундый. Бу син үзеңгә кагылган шигырь. Булып чыкты инде, әйе, шулай. Мин яттан белмим. Язган әйберләр байтак. Бармы шигырьләр? Күп инде алар, бик күп. Чөнки менә мәрхүм, сүзем дога булсын, Фәниса Буяруллин авырган килештә китап башы язып калдырган, Улдан 20 бит. Миңа теге ятракта инде. Әле ул китап һаман чыкмаган, шуңа күрә Алла бирсә, күрербез шул китап турында да сөйләшергә килермен. Алла бирсә, ул китапны безгә укылга алып, синең ул шигырьләрне безгә дә укырга һәм тыңлаучыларга барып җитәргә ясың. Ризалә, менә бүгенге көндә иң төп максатың ни синең? Максат, мин нишләптер менә бөтен кеше миңа әйтә инде, тәртип сине кинде ул, син булмасаң беткән булыр ул дип, менә тәртип белән бәйләсәк инде. Ләкин менә мин шушы 3 ел эчендә, бу минем өчен бик зур, бик әйбәт мәктәп булды. Миңа җитәкчеләрнең берсе әйтте инде, син шәхси оешмаларда эшләп, былай да бик озак рәхәт яшәгәнсең дип, теге, чөнки мин дәүләт структурасында бик теге андагы законнарны да якыннан белмәгәнмен. Ул бит эшең төшмәсә бернәрсәне дә белмисең инде. Бу минем өчен бик зур мәктәп булды. Менә һәм миңа әйткәчтен әйтәләр дә инде, тәртип синеке инде ул дип. Юк икән ул. Беләсеңме? Ул чыннан да минеке түгел. Аның оештыручылары бар, аның хуҗалары бар. Ул минеке түгел. Бу 3 ел эчендә мин тәртипнеке булып беткәнмен, әйме? Һәм мин бик күп нәрсәне теге үземнең шәхси тормышымда күрмәгәнмен дип әйтим инде. Хайран гына үземнең гаиләмә зыян салганмын. Зыян дип ул теге әлегә куркыныч теге сизелә торган әйбер түгел, ләкин балаларга игътибар булмаган инде. Барбер иреме дә игътибар булмагандыр. Чөнки менә хәзер минем ниндидер шушы 3 ел үткәчтен күзем ачылып китте дә, карар мен әйтәм, бәлки сиңа көрәшкә сарыф итмәскәдер бүтән кешеңне дигән әйбер килде башка, әйме? Һәм менә бу концертны оештыруның максаты да шул булды. Мин теге менә шушы 5 ел дәвамында кемнәр анда эшләгән, кемнәр шушы тәртипнең тәртип булуында үзенең өлешен керткән. Инде алар безне 3 ел эчендә онытып бетергән булсалар да, аларның да бөтенесен җыеп, һәм менә шушы 3 ел эчендә безгә кемнәр ярдәм иткән, теге мәгълүмати яктан да инде булай да, ул бит инде менә интернет вещание минем бит инде идән бара. Ул техника, ул ватыла да, аны рәтләргә кирәк, аңа чыгымнар да кирәк. Ярдәм итүчеләр булды инде, Аллага шөкер. Менә аларның да бөтенесенә мин кайсы җирдә эшләп бетерә алганмындыр, кайсы җирдә рәхмәтемне әйтеп бетерә алганмындыр, кая юктыр. Шуңа күрә
оештырып бөтенесен бергә шушында җыеп әйтәмичә бик матур, я бик матур нокта, я бик матур башлангыч була дип тотынган эш иде инде. Бәлки теге читтән карап торганда баш бермей торган, киңәшләшми торганрак, теге усалрак кешегә ошагандыр инде мин, ләкин бернинди дә начар ният белән эшләнгән бәйрәм булмады. Мин аны халыкка да ошагандыр дип уйлыйм, чөнки теге үзең бит ул сәхнә артында йөргәчтен бәйрәмне күрмисең, нәрсә икәнен. Кеше шалтыратып әйткәннәргә дә инде безнең бик теге артык мактаганга да эреп китә торган вакыт түгел инде хәзер, ул яшь барган саен бит барбер ничектер зирәклек килә дип әйтимме, мудрыйрак буласың, теге төше сүзләргә дә ышанмыйсың, үзең анализлыйсың инде. Менә хәзер мин карыйм, миңа фото-видеоларны җибәрделәр инде, мин кешеләрнең йөзләрен карыйм. Менә концерт карап утырган кешене, анда менә кулларын шушлай иттереп куеп, экранга текәлеп, суламыйча да карап утырган кешеләр бар. Димәк, мен әйтәм, син эшеңне дөрес эшләгәнсең, димәк шулай кирәк булган дип уйлыйм. Тоткан кыйблан дөрес. Дөрес дип. Тәртипне бит инде аны бер кайда кертмәделәр, бер араны дип инде. Менә әле мин теге телевидение тирәләренә килеп, менә мондай җирләргә килгәнмә, әле миңа хәзер инде әзрәк кыргыйландым да мин. Миңа бу сәеррәк тә, чөнки менә ул ничек дип аңлатыйм мин аны. Бөтен кеше, мин бер әйбер язып куйганым интернетка, бер Кытай мәкален укыдым да, бер урындык сабырлыгы бир син миңа, я Раббым, аягымда калсам иде, меңнәр койса да артын дип язып куйганмын, беләсеңме? Ул шул хәтле җыелган булган инде бөтен, бер заманны бөтен дөнья сиңа арты белән борылган кебек булаймы? Хәтта ничә ел бергә укыган журналистларың, дусларың, элек гел бергә эшләгән кешеләр дә җитәкчелек янында сине күрмәмешкә салыша. Әгәр дә синең белән сөйләшсәң, теге аларга зыян килер дигән кебек. Ул теге бик авыр төер икән ул. Аны җитасың икән инде ул. Ләкин менә без бер кайчанда онытмасак иде дип әйтәсем килә минем. Эш ул эш. Димә, кеше кеше. Син кая гына булсаң да, кем генә булсаң да, син үзеңнең кешелегеңне югалтмаска тиеш һәм кешегә кеше буларак мөнәсәбәт булырга тиеш. Һәм тәртиптә дә нәкъ менә шушы кешенең асылын ачу, аны үстерү бара бит инде, аның максаты шул тәртипнең дәйме. Ул беләсең нәрсә, менә кемдер әйтә, ул ярар ди, теге уен, көлке, җыр бию, менә безнең инде риваять тапшыру бар инде. Фольклордыр, мифтер, фәләндер, уен, нәрсәгә кирәк инде ул дигән кешеләр бар име? Но безнең халык бит ул элегелектән шул уены белән саклап калган үзен. Ул бер кайчанда рәхәт булмаган, менә тарихны актарып укысаң, ул бит инде баштан сыйпап тормаганнар бер кайчанда, ләкин ул уйнаган булып, безнең халык бик зирәк булган. Ул уйнаган булып, җырлаган булып, ул телен дә алып килеп җиткергән шушы көнгә хәтле. Гадәтләрен, ләкин бу эшне үзен татар дип тойган, сизгән, санаган, татар исеме җөрткән һәрбер кеше үзе эшләргә тиеш. Теге Туфан абый әйтмешли, татар булыр өчен исемен Гаптри булуына җитми дип әйткән бит ул. Ул синең гамәлеңдә булырга тиеш. Һәр кеше үзенең урынында, үзенең эшен чын менә теге күңел көзгесенә туры карап, чын күңелдән эшләсә, ихластан, теге кеше кушканга гына эшләп була торган әйбер түгел бу. Акча түләгәнгә генә дә эшләп була торган әйбер түгел. Ансын да түләсеннәр булсын, ләкин һәр кеше үзе белән үзе гадел булырга тиеш. Шул вакытта без сакланып калабыз. Без әле инде гаиләм белән таныштырып китәле. Иң таякның авыр башы төшкән җир ул инде гаилә булган, кызганычка каршы. Минем ирем Ленар, без күрше авылдан инде, менә хәзер 70 ничә ел торабыз, 24 ел була инде. Аллага шөкер, матур гына яшибез. Тормышта да ул менә ничек дип әйтим, зарлану түгел инде. Аллаһ Тәгалә сынаса, сынауны теге өйеп әймә, менә тәртипнең ябылган вакыты нинди вакыт булды. Минем балалар, безнең балаларның арасы 12 ел. Теге җирак инде, берсе 1нче класска керәсе, берсе 11-не бетерәсе, менә шундый ел иде ул име. Берсенең чыгарылышы бер җирдә, икенчесенә икенче җирдә. Ул шул вакытта минем ирем производственный травма алды, коляскага калды. И шул вакытта тәртипне яптылар име, менә бөтенесе бергә. Ләкин Аллаһ Тәгалә каяндыр үзе көч биргән име, моның авырлыгын моны шулай тиеш дип кабул иткәнмен инде мин. Җиңеп чыгарга да нинди хәлен биргән дип әйтәсем килә. Гаилә, Аллага шөкер, алар минем теге нинди ничек була, мөстәкыйль дип әйтим инде. Ир балалар булгачтын да бик теге иркәләп сыпырып утырып булмый, чөнки без бит әле менә аннан соң әйтәбез бит, каян килгән мондый ирләр дип. Без тәрбиялибез бит инде ул ирләрне. Әйе, шуңа күрә малайлар, Аллага шөкер, теге олы малайны әйтәм инде мин. Исемләре ничек? Инсаф, Ильяс. Олы малайны әйтәм инде мин, Инсафны. Безнең ул чемоданлы кеше инде, чөнки ул төрек лицейында укыды.
Аннан соң инде менә хәзер Казан дәүләт университетының соңгы курсында укый. Һәм шул үзе укып бетергән лицейда ул башта тәрбияче булып эшләде, хәзер укыта да тәрбия эшләре белән шөгыльләнә инде. Укый эшләде инде. Ул теге 2 минутта җыенып чыгып китә торган, алар бит шулай шалт-шалт лицей балалар, алар армиядә кебек. Ансы өчен мин аның теге борчылмады, мин игътибар җитмәгәндер, сөйләшәсе килгән вакытларда булгандыр. Кайтса төннәр буе сөйләшәбез инде. Алар бик өйгә кайтып кертмиләр бит инде, чөнки тәрбияче булып эшләгәч ул төнне эшлиләр бит инде, алар балалар белән дәресләрне хәзерләтәләр, нидәләр. Кечкенә малай инде менә 5нче класста Шихабетдин Мәрҗани исемендәге татар гимназиясендә укый. Без инде үзебез теге урысча белмәгәч дип әйтте дийме. Шуңа күрә балалар белән татарча аралашабыз. Татарча гына түгел, әле без үзебезнең авылча сөйләшәбез. Без ирем белән икебез дә бер яктан булгачтан, бездә теге булай иттереп сөйләшмиләр. Пысак, пысмак, ыспысмак, безнең тел шундый. Бездә казахлар, казачий хутор булган безнең авылда. Ногай татарлар дип әйтәләр инде, булган дип тарих буенча шулай инде. Шуңа күрә менә шундый гаилә, малайларым, Аллага шөкер, бу кечкенәсе менә Баянда да, Курайда да уйный, шунда үзе теге җырлый белми дә кебек, ләкин Аллаһ Тәгалә нигә ишетү сәләте биргән. Шул хәтле төгәл итеп ишетә бөтен нәрсәне. Шундый кызык нәрсә. Менә олы малай белән йөкле вакытта мин укытучы булып эшләгән идем. Ансы укытучы, кечкенә малай белән йөкле вакытта мин музыкальный редактор идем Татар радиосында. Ансының слух бик әйбәт. Барбер теге карында вакытта балага керә икән нәрсәдер дип әйтәсем килә. Әйе. Исән сау булсыннар. Ризалә, тормышын түгәрәк, Аллага шөкер. Ходай сәламәтлек бирсен. Менә иҗатың һәр вакыт шулай ташып торсын. Һәм инде сиңа үз тоткан кыйблаңнан тайпылмаска Ходай Тәгалә көч бирсен. Амин. Без тәртипне яратабыз. Без аны тыңлыйбыз. Менә бу эштә синең янында һәр вакыт ышанычлы таянычларың булсын. Һәм инде иң мөһиме, Ходай Тәгалә сиңа булган менә бөтен теләгән теләкләреңне тормышка ашырырга көч һәм куәт бирсен. Булганың бәрәкәте булсын. Амин. Теге бик күп кешеләр миңа әйттеләр инде менә бу 3 ел дәвамында, җитте булды, тукта, бүтәнеш беткән мәллә сиңа бүтәнеш эшләдем инде, диме. Менә хәзер мин инде әйтә алам, мин теге туйганчы, туйдым дип әйтә алмыйм, туйганчы эшләдем, ләкин әлеге дә баягы Җәлил хәзрәтнең ние бар, вагазында бер шундый сүзләре бар. Анда бер риваят шикли итеп сөйләйне аны. Урман яна, шунда бер чыпчык авызы белән су ташый. Моннан бөтен кошлар көләләр инде, зур-зур кошлар да. Син нишлисең инде, канатларыңны җандырып бетерәсең, бер чыпчык суны ни белән сүндерә аламыни инде янгынны дип. Ул әйтә, мин Аллаһ Тәгалә каршында җавап биргәндә әйтермен, мин хәлемнән килгәннең бөтенесен дә эшләдем дип ди. Менә нәкъ шулай инде. Бәлки теге бер чыпчык кебек кенәдер, ләкин мин хәлдән килгәннең бөтенесен дә эшләдем. Исән сау булырга ясын. Кабат Алла берсе китабын чыккач, студияда шул китапны кулга алып, шигырьләрне укып, тагын бер тапкыр тамашасы белән очрашырга ясыннар безгә. Амин. Исән сау булыгыз. Рәхмәт чакырган өчен. Исән сау булыгыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта бик күпләребез яратып тыңлый торган Тәртип радиосының баш мөхәррире Разилә Исмәгыйлова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булышам.